Чираттагы кытлау сәламен біз Татарстан Республикасының Юаршаллы шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Кулатка районы Бахтиевка авылында туып үскән якташыбыз Халикова Венера Марат кызы каршылый. Аны бу матур гомер бәйрәме белән әнисе Гөлшат Расимовна, Рифкат абыйсы, апасы Ильмира, племянницасы Азалия, әнисе Иршат гаиләсе белән ихластан кытлыйлар. Безнең Венерабыз яшь булуына карамастан бик күп үрләрне үз кеше белән яулады. Ул бала чактан ук алдына максатлар куеп, аларга ирешергә тырышты. Үз гаиләсен булдырып, тормышта яраткан хатын да, сөекле әни дә була алды. Без аларга карап сыкланабыз да, гырурланабыз да. Венерабыз Ульяновск дәүләт университетының медицина факультетын тәмамлап, бүгенгесе көндә хәрби госпиталендә хөрмәт ителгән табиб булып эшли. Аны хезмәттәшләре дә, дәваланырга килгән бар кешеләр дә нык хөрмәт итәләр. Ул бик акыллы һәм шул вакытта кешеләрне яратып, аларга карата мәрхәмәтле булып яши ала. Әни әйтә бит безнең, арабыз ерак булса да Венерабыз психологта, киңәш бирүче кеше бездә. Ул бик төпле акыл иясе. Венерабыз, бүген синең туган көнең, гүзәлнең дә гүзәле. Безнең өчен син һәр чак бу дөньяның бизәге. Венера кызым, син йомшак йөрәкле, акыллы, шундый булып кал, үзгәрмә. Бәхетле тормыш, тазалык бүген теләп калам үзеңә. Балалардан ана уңса диләр, юкка димәк гомере үтмәгән. Юкка гына димәк авырлыклар ана иннәренә килмәгән. Мин үстердем сезне бәхет теләп, шөкер Алла, матур гомерең. Алтыннардай кыйммәт, шәшкә төсле гүзәл балакаем күңелең. Әнине син әни диеп күреп, туганыңа җылы дәшәсең. Сыкланырлык матур тормыш итеп, бу дөньяда яшәп киләсең. Кытлы булсын балам туган көнең, ал син миннән кытлау сүзләрен. Гомер буе шундый якты булсын, синең бәхет тулы йөзләрең. Венерам, сөекле сеңелем, син минем иң якын һәм кадерле яраткан кешем. Син тормышымда, авыр чакларда аңлавышым да, яклавышым да, бар хәсрәтләремне оныттырып, яшәешемне бизәүшем дә. Киләчәктә дә бер-беребезне кадерләп, туганлык хисләребезне саклап, матур гомер итик. Сеңелемнең туган көне бүген. Искә алдым бала чакларны. Гөрләп үскән күңелле вакытлар, анардан да ямьле чак бармы? Кытлыйм туган көнең белән, газиз сеңелем минем. Синең матур тормышыңа юксыкланмаган көнем. Матур яшик, җирдә тормыш сөеп, эх, туганнар диеп әйтсеннәр. Бәхет телим, сиңа гомер телим, тик хөрмәткә сине күмсеннәр. Яшиселәр килеп, яшигәле, туганлыкның кадерен балкытып. Безнең арттан килгән буыннарга иң кадерле, сүнмәс нур атып. Кадерле Венера, ерак Мәскәү шәһәреннән Юаршаллы шәһәренә җылы теләкләр белән бер рәттән музыкаль күчтәнәштә юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңла әле, матур туган көнең кытлы булсын. Каршыласак иде гел бергә, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улы йолдыз кабы
Яшәү серләренә өйрәт